Сиңа Радик сәлем әйтте. Радик? Әйе, инде диджей Радик. Ә, Мәскәүнеке. Әйе, Мәскәүнеке. Оқшыда бирәсе идем, я баразмы. Әй, оныта язғаным бит, міне. Сона бол. Ага. Так, соны. Орале, сен мұны санағанша шимбе жете бит. Шимбе? Шимбе дегеннен мен сені шимбе күні 24 август болады, кешкі сағат 10-да TMTV каналында барушы ТМА программасына қонаққа шақырам. Ярар, мен риза, алайса, ұшырасқанға қадір. Шимбе күні Дилия Ниғматуллина белән көрешербіз. Әмин, олар шоқ сақтанып тұрам. Әбәтләп соны. Һәр мизгелле мәхәббәт, йылмаю, шатлык һәм Алоказай чәй белән үткәрегез. Алоказай һәр вакыт тәмле чәй. ООО Казан Алоказай чәй компаниясе. Казан, Складская урамы 2, 278-81-27. Күпләп сатып алучыларга һәм эшмәкәрләргә аеруча кызыклы тәкъдимнәр каралган.